Бәхет синең кем булуыңнан яки нәрсәң булудан тормый. Ул бары синең ни турында уйлауыңнан гына тора. Ә мин Алсу турында уйлыйм. Күргәнегезчә, Алсуның бик матур футболкасы бар. Менә, әйе, футболкасы бар бик матур. Ни өчен Алсу турында уйлыйм? Чөнки Алсу безнең төркемдә узган бәйгедә җиңүче булып чыкты. Без инде аны моның белән котлыйбыз һәм җиңү белән генә түгел, яңа ел белән котлыйбыз. Алсу Руслановна, сине чын күңелдән яңа ел белән котлыйсы килә. Үземнең һәм инде безнең Ильяс төркем исеменнән сиңа яңа елда бары тик уңыш, елмаеп торуын телибез. Киләчәктә дә безнең белән кал, сиңа күп иттереп акча, туганнарың сау сәламәт булсын, иптәшләрең артып кына торсын, бер кайчан да авырма. Һәм иң мөһиме, бу 2017 ел мәңгегә истә калырлык итеп узсын. Конкурста катнашканың өчен бик зур рәхмәт. Кайнар сәламнәремне җибәреп калам. Җибәрәм. Туттыңмы? Ой, дура! Почему так темно? Что за херня? А,